Оренбург өлкәсендә татар теленнән олимпиада үткәрелде. Барлыгы 9 җирлектән, 14 мәктәптән 27 укучы катнашты. Әлбәттә, замана таләбе буенча ярышлар онлайн үтте. Җиңүчеләр рәтендә шәһәрнең 38 санлы татар телен тирәнтен өйрәнү мәктәбе укучысы да бар. Татар телен укыту мәсьәләсендә үз кыйбласын саклый алган мәктәп хакында үз хәбәрчеләребез репортажы. Ләлә Вагизовна әйтте, олимпиадада катнашасың? Мин әйттем, әлбәттә. Аннан соң беренче урын алдым, аннан соң әзерләнә башладык. Илнара Үзәкова татар теленнән өлкә олимпиадасының нәтиҗәләре буенча 8нче сыйныфлар арасында җиңүче. Атнасына без 1-2-3 мәртәбә колай дәресләрдән соң, дәресләрдә Ләлә Вагизовна миңа бик күп вакыт бирә иде. Зум аша бик күп әзерләндек. Оренбургның 38нче санлы урта мәктәбе 28 ел дәвамында өлкәдә татар телен тирәнтен өйрәнүче бердән-бер шәһәр мәктәбе булып кала. Ләлә Вагиз кызы Языкбаева 20 елдан артык педагогик стажы булган татар теле укытучысы. Уку йортында олимпиадаларга әзерләнү өчен, дәреслекләрдә информация алу өчен әдәби китапларда җитәрлек. Минем әдәбиятым үземнеке дә җитәрлек, мәктәптә дә, китапханәдән да алабыз, үзебезнең Ямашев китапханәсендә ярдәмче инде. Шулай ук интернет челтәрләрдә безгә бик зур ярдәм итә. Чөнки анда үткән елгы олимпиаданың биремнәрен алып эшли алабыз. Быел сораулар башка елларга караганда җиңелрәк булган, ләкин хаталар да юк түгел. Шуның берсен генә әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, Муса Җәлилнең тоткынлыктагы кичерешләре темасына эссе языгыз дигән сорауга укучылар Муса Җәлил турында нәрсә беләләр, шуның барысын да язалар. Бу бөтенләй дөрес түгел. Әлеге уку йортында 8 милләттән 285 балага 28 укытучы белем бирә. Бу уку йорты күп милләтле булуына карамастан, укучыларның барысы да татар телен өйрәнә. Чашка. Татарча ничек була? Артем? Чайнаяк. Чынаяк. Чынаяк. Так. Нож. Карим? Пычак. Татар теле һәм әдәбияты буенча үткәрелгән олимпиадаларда җиңүчеләр рәтендә башка милләт балалары булу да мондагыдай хәл. Олимпиадада катнашалар. Алар беренче этапта, мәктәп этабында, шуннан соң муниципаль этапка да бер малай үтте менә. Ничек кенә булмасын, татарча сөйләшү, татар китапларын уку үзебездән тора. Олимпиадалар уздыру гамәлдә Олимпиада менә ул традиция буенча бик күп елда үткәрелә. бәйгедә катнашкан укучыларны һәм аларның укытучыларын котлап, зур уңышлар теләп калабыз. Яз айларында өлкә бәйгесендә җиңүчеләргә Казанда узачак олимпиадада янәдән үз белемнәрен сынап карарга мөмкинлек булачак. Оренбургдан Фируза Абсалямова, татарлар.